Benim tecrübemden çıkıp, мен ayta alam, bizge köbüsünçe hatın kızlar müracaat etdi. Köbüsünçe yukarı bilimli hatın kızlar, medicina da işletirganlar, vraçlar, медсестралар и укытучылар бик күп müracaat etdi. Hatın kızlar da 45 yaştan 70 yaşga kadar bizge kileler. İratlar da 40 yaştan 78 yaşga bizge müracaat etdi. Procentlap karasan, yes hatın kızga, bana bizge kilen yes hatın kızga 50% da yok iratlar. Eskiler. Орыслар, татарлар, значит, это уж, наверное, 50-50, да, чувашлар, әзірек, так, крәшінлер келелер, бірер генә еврейлар, армянлар, азербайджанлар, алар бигәс, и, конечно, бик келелер иде үзбәкләр, таджиклар, бик звонит итәләр, но без аларны ала алмыйбыз, потому что безнең хатын кызлар аларга риза түгел. Күбесенчә бит безгә ничек язалар? Хатын кызлар әйтә инде. Машинасы булсын, квартирасы булсын, акчасы күп булсын, ай сайын эчмәсен тартмасын. И ну как это, особенно если это яшь кыз шулай бездән сорый, то аңлашыла бит инде, что как это, принцлар бөтен кешегә җитә алмый, да бит. А вот иратларның бөтен причинасы. Например, 65 яшьлек ират килә и бездән ни дип сорый инде. Хатын кыз 55 яшькә генә хатлы булсын. Мин әйтәм, ничек инде? Яшь вакытта бит менә сезгә 25 яшь булганда сез бит 15 яшьлек кызлар белән йөримисез, например, или өйләнгәндә арасы була, например, 7 яшь, 5 яшь, да? А ылгайган сайын 10 яшь это нормально. Алар шулай уйлыйлар, иратлар күбесенчә уйлыйлар, что мин әле ого-го, а хатын кызлар күрәләр, аларның яшьләрен риза түгелләр. И получается, без андый кешеләргә парны, но таба алмыйбыз, или бик озак эзлибез. Хәзерге яшьләрнең, особенно иратларның активность әзрәк. То есть егетләр что-то безнең, конечно, куркалар урамда кызларга мына килеп танышырга. Кызлар күбесенчә безнең молодцы, конечно. Бөтенесе натуральный принцессалар. Урамда мына мин, например, Бауманга чыгам. Чибәрләр барысы да. Матур киенәләр, чәчләре матур, киемнәре матур. Молодцы. И егетләр, видать, считают себя недостойными андый кызларга килеп танышырга.